Ehling şəplərə, qadar yaşlərə, alğa varabız, birgə biz buldurabız. Ehling şəplərə, qadar yaşlərə, alğa varabız, birgə biz buldurabız. Так, музыка, türlü kiyimler, tağın. Тағы, шулай білет, шей алып, тәрізі түпіне мені отырырға. Şiirler yazırға. Жоқ, иннен шығырлар. Депрессияға беріліп отырырға мені шулай. Кетінде мұннан, а? Қоя кетемін де олмаз. Әлі келдім генә бітір сұрағы біз келдік. Бізге топшырына башларға уақыт. О, еш ол. Достар, біз бүгін сізні күзгі топталашта кетіп қалабыз. Күзге, итмел жол сөзді мені күз бейтінде ол солқын, яңғырлар, депрессия. Күз бит ол ижат вақыты, илхамлану вақыты. Кетенде жоқын сілемәлі. Топшырыны башлық. Достар, біз бүгін енді Зульфияға кересін аңлатырбыз. Башлайық ма? Айда башлық. Шулай йықлап бәхәр житкәндә торсам, тұрып тағын яшіл жерде отырсам, бәхетлі шул заман, мин бик бәхетлі, булырмын шах, бәхетлі һәм бәхетлі. Браво! Кичек, шадыма Зульфия? Бик шадәлі өзің яздың енді. Yok инде Зульфия, бұны мин язмадым. Бұны инде біздің Тоқай абыйыбыз күз көннәрендә хисләнеп язылған шигырь. Сен де Тоқай артынан рифмаларға берілмекші боласың. Неге енді, мына қара. Яфрак, қылақ, түс, күз. Төс, Шуға күз. Ну, Алмас мұнда рифмалар білән ярақ кетіп болмас. Ярар, мына мен үйренермін әлі. Анлар шығарарбыз. Сен үйренгенше екінші күз дә келіп жетті, қыш та жетті. Әміне мен сеңа ертеңге еш жазушыларны, шағирләріне жіберіп. Ничек анда барыға? Бір қай барасы жоқ, алдағы видеозмандығына қора керек. Киттік. Шигырь, проза, пьеса бу яшьләрдән барысы да була. Сәләткә нур булган йолдызлар проектының 9 еллыгына 2нче тапкыр күчмә мәктәп оештырылды. Быел ул 1нче тапкыр шундый зур форматта. Әлеге проектта 12 яшьтән алып 22 яшькә кадәр булган яшь журналистлар, шагыйрьләр, язучылар һәм драматурглар катнаша. Катнашучыларның яшь аермасы зур булуына карамастан, программа аларның һәрберсенә уңайлы булсын дип төзелгән. Катнашучылар жюри әгъзалары белән тыгыз элемтәдә 3 көн буе эшләде. Аннан тыш төрле спикерлар да үзләренең мастер-класслары белән монда кунак булды. Кая безнең сөйәк? Менә монда безнең сөйәгеме? Баш сөйәге шунда безнең дизайнерыбыз итә. Тотканда хәтта сизләр. Менә монда дизайнерыбыз итә. Мен бу проектта журналистика туп кагыйдәләрен алып китәм һәм киләчәктә алар белән кулланачакмын. Сәләткә нур булган йолдызларны һәм Аккыш күлен башка әдәби конкурслардан бер нәрсә аерып тора. Ул әлбәттә сәләт мөхите, сәләт җире. Монда булган беркемнең дә кире кайтудан баш тартканы юк. Һәм катнашучыларның фикере буенча, сәләт җире аларга бик зур илһам бүләк итә. Сәләткә нур булган йолдызларда беренче тапкыр гына түгел, һәм бу күчмә мәктәпкә килгәнемә дә үкенмим. Миңа монда бик ошый, безгә бик күп остаханәләр үткәрәләр, без монда камилләшәбез, үзебезне яңа өлкәдә сынап карыйбыз. Сәләт медиа үзәге ярдәме белән Зульфия Хәсәнова махсус яшьләр тукталышы өчен. Алмас, шулай моңайып отырып, көз моңайып узып та китәр инде. Кім сен маңайыра құшқансың? Нигә шигырьләрне укып күстем, ничек моңаймысың инде? Yok инде Зульфия, менә кыз ул бит шагыйрьләрне түгел, композиторларны да илһамландыра. Нигә композиторлар, иҗат кешеләр, алар да шул көзгә бирелеп, саргаеп, моңай утырадыр инде. Yok Зульфия, менә шигырь белән музыканы кушсаң, менә дигән җыр килеп чыга. Җыр, бездә ул гади генә җыр түгел, балачак җыр. Шуңа күрә дуслар, тизрәк киләсе видеоязманы карыйк.
Композиторлар тырышканнар, кайбер җырлар чынлап та бик матур. Миңа бик бер генә җыр ошады һәм җәй җыр ошады. Көе дә матур, сүзләре дә матур. Сіз бик зур проблеманы куптардыгыз. Безнең татар балалары нәк бүтән милләт балалары кебек, бөтен җир шарында тора торган балалар кебек, үз телендә заманча, матур, иштәлекле җырлар җырларга тиеш. Күбрәк без менә шушы балалар дөньясын чагыштыра торган җырны без карадык. Аңа игътибар ителде. Umuman алганда бик яхшы эш. Чөнки балалар репертуарын байыту бүгенге көндә бигрәк тә актуаль. Әгәр дә балалар ошамаса, җырны җырлатып булмый. Балалар бит аны күтәреп алырга тиешле. Менә җырлай инде, мине шушы җырны җырлатып булмый. Ул аны яратырга тиеш. Бүгенге көндә балалар өчен язылган җырлар бик аз һәм аның актуальлыгы көн кебек ачык, алар кирәк иде. Сез шушындый бәйгегә балалар өчен язылган балачак җыры бәйгесен башлап җибәрүгез бу икенче шатлык һәм без моны бик уңай кабул иттек. Бу шундый шәп җыр, минем хәтта бисем килә. Бик ошады дөңгәләк сүзе. Җәйме көшме әни мине урамга куам. Ташлади телефонымны саф һава сугам. Эшем бик зур рәхмәт. Зөлфия, менә ничек сиңа кыз? Шулай биеп җырлап кына узадыр инде ул. Юк инде. Кыз кына бит эшләп тә була. Эш. Ул инде безнең бакча казу, ию, рәхмәт җәй көнендә менә моннан булдым. Юк инде, андый гына эшләр түгел бит. Ник эш бетми инде ул, эш авылда бит әле тагын. Кишер аласы, бәрәңге аласы, авылда эш кашан беткән бар. Юк инде, эш белән бит диңгезгә барып була, рәйсәйне поездда әйләнеп чыгып була, һәм инде төрле лагерьләргә барып була. Туктале, поезд, лагерь, диңгезләр, бу эш турындамы? Әйе, эше бит син. Әлбәттә, эш тукта юк. Мондый эш булмый, син мине алдалайсың. Менә алдагы видеозманны карасак, барсын да аңларсың. Әйдә алса карак. Киттек. Студентлар хезмәт отрядлары студентларны эш белән тәэмин итүче иң зур оешма дип санала. Татарстанда ул 7 юнәлештә эшли. Алар арасында мәгариф өлкәсе, тимер юл хезмәте, төзелеш, медицина, энергетика, авыл хуҗалыгы һәм хукук саклау. Студентлар хезмәт отрядларының активистлары белән без бүген якыннанрак танышырбыз. Беләсезме, сезнең белән танышканчы мин уйлыйдым, сезнең отрядларда барлык киемнәр дә менә шундый яшел төстәрәк димме? Хәзер мин белдем, сездә ак төстә дә бар икәнен. Гомумән, алар бөтенсе бер төслеме, нәрсә белән аерылалар һәм нинди үзенчәлекләр бар киемнәрдә? Цинкада һәр значокның, һәр нашивканың үзенең мәгънәсе бар. Башлыйм, менә булар бу яктан. Бу улычка дип атала. Бер Элсой дип язылган булса, ул боец дип атала. Ну, боец. Бер улычка ул отрядның ком составы. Ике улычка университетның или безнең Казанский штаб цинкларында. Эш улычка уже реготделениенең. Центральный штабның иң бик, аларның уже дүрт улычка. Бу семестровка дип атала. Семестровка син кая эшләгәннән ата. Кая, кайчан, нинди компанияга. Бер кагыйда бар, цилинканы бер кемгә дә бирә ярамый. Уставта язылган, то, что бу синең достижениялар, бу синең бөтен эшләгән наградаларың и ул сиңа гына. Значит, Менә карап торам, сездә шундый билгеләр күпме, аларны бирергә ярыймы, значокларны? Һәр бер отрядның
үзенең значогы була. Менә минем отрядныкы шушы значок. Күрсәтеп итәсем килә. Бу әле әзгенә өлеше. Бу әле әзгенә өлеше. Вот төрле отрядлардагы егетләр, кызлар белән алышынган значоклар. Һәрбер отрядның, һәрбер штабның үз значоклары һәм алар кабатланып торган. Сезнең оешмагыз, ялгышмасам, эшләү белән генә түгел, ял итү белән дә шөгыльләнә һәм сез ялда итәсез. Ял иткән вакытта мин сезнең күп кенә төрле җырлар җырлаганыгызны беләм. Һәм хәзер мин сезне нәкъ менә җырлар буенча тикшереп карарга булдым. Мин сезгә яңгыратачакмын ниндидер җырларның башын һәм сез ярышып кем тизрәк әйтергә тиеш буласыз нинди җыр. Килештекме? Сез карап торыгыз, кем баштанрак кулын күтәрәчәк. Кыйын булды. Аха, Наил алдарак булды. Әйдә Наил, әйтәлен дижер. Бу пожар и дожди, Сосо перекресток. Әйе, афәрин, дөрес. Бергә ноләлегә, Фәридәйдә. Хәзер икенче җыр. Снова в отряд, снова с тобой. Кем беренче булды? Икебез дә җавап бирә алабыз. Әйе, нинди җыр ба? Бу снова отряд. Әйе, ярый, бусын икесенә тигез итеп берәр балл бирәбез шуңа күрә бергә икәнлегә. Алга таба барабыз. Аха. Наил җитезрәк булышык тайда. Бу Эйбрат җыры. Әйе, дөрес. Афәрин. Һәм моны кемнәр җырлыйлар күбрәк? Кимдер? Ну, бу бөтен Россиядә җырлыйлар. Менә танылган җыр димәк. Әйе. Һәм без алга таба барабыз. 3-1. Шундый. Ярай. Әйе, афәрин. Бик дөрес. Һәм безнең ничә булды әле мин оныттым. 3-2, һә. Рәхмәт, Ильяс. Без алга таба барабыз. Сез күрмисезме анда минем җырларны? Последний рассвет. Әйе. Афәрин, 3-3 тигезләдегез. Һәм барабыз алга таба. Мне кажется, что ты видишь этот мир как-то иначе. Твоя улыбка бойцовку красит. Әйе. Афәрин, чынлап та бу шул җыр, димәк. Фәридә үзе әйтте. Бер җырга Наил гадәттә җитезрәк булсаң да, ул инде джентльмен буларак Фәридәгә юл бирде. Менә шулай, отрядлар арасында һәрвакыт дуслык булырга тиеш. Инде хәзер мин тапшыруны дәвам итәргә тәкъдим итәр идем. Без сезнең белән саубуллашабыз. Саубуллашыр алдыннан безнең шундый традиция бар. Төрле мероприятиялар, төрле ярышлар биткәндә без бер-беребез белән саубуллашыр алдыннан бер-беребезгә отрядлар исеменнән һәм үзебезнең исеменнән отрядның значокларын бүләк итәбез. Һәм сезгә дә үземнең отрядымның, мин Салютем отрядыннан шушы значогымны сезгә бүләк итеп калдырасым килә иде. О, шундый шәп, димәк мин дә отрядта булам инде. Бер өлешем белән. Карагыз, ничек матур килеп чыкты. Димәк, хәзер миндә дә сезнең истәлегегез бар, бик зур рәхмәт. Ә без сезнең белән тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. Менә ул, син көзне мактыйсың да мактыйсың көне буе. Без кыш көне яңа елны каршылыйбыз. Җәй көне безнең Сабан туй. Яз көне минем яраткан бәйрәмем 8 март. Ә көзне без нәрсә өчен көтеп алабыз? Көз көне безнең иң зур бәйрәм ул инде белем бәйрәме. Белем бәйрәме, шушы булды бәйрәм. Бөтен кешенең башына газап килә дә төшә. Алайса, ул сиңа бәйрәм булмаса, Шаян ТВ каналының бәйрәме дә бар. Юкта, көз көнеме? Юк, Шаян ТВның туган көне ул әле ноябрьдә гына, әллә аңласак бу тамалы. Менә узган елдан башлап Шаян ТВ каналының зур проекты башланып китте. Әйдә, аның турында озак сөйләп тормыйк, тизрәк барыйк. Киттек. Сәйлән проекты дәвам итә. Ниһаять финалистлар билгеле. Менә алар 6 балкып килүче нәни йолдызларыбыз.
Аларны әле алда төрле финал турлары, мастер-класслар көтә. Һәм беренче финал сынау ул ретро җырлар. Монда катнашучылар элек бик популяр булган җырларны башкардылар, ә безнең мөхтәрәм җыр әгъзалары бәя бирде. Мен шушы балаларның, яшьләрнең, җегетләрнең, кызларның шундый моңлы итеп, матур итеп, үзебезнең туган телебездә җырлаулары мине шаккаттырды, сокландырды. Алар татарча җырлыйлар, чын татар телендә, телнең матурлыгын, аһәңен тоеп җырлыйлар. Аннары сүзләрнең мәгънәсен аңлап җырлыйлар. Һәм чын татар моңын күңелләренә иңдереп җырлыйлар. Бу нәрсә безне бик нык куандыра. Әгәр дә безнең шушында яшь буыныбыз үсә икән, димәк безнең халкыбызның киләчәге өметле дигән сүз. Мин бик яхшылап тырышып җырладым, дидем. Миңа бөтен Зәйнәп апайды, бөтен жюрилар миңа 10 бал куйдылар. Сәйлән әле башланды гына. Алда сезне бик күп тәэсирләр көтә. Шуңа күрә һәр якшәмбе көнне 12-дә һәм 17-дә Шаян ТВ-ны кабызырга онытмагыз. Тарай-тай-тай. Тарай-тай-тай. Җиткерәсеңме? Яқла, менә киләсе видео язманы бер күзем белән генә карап калган идем. Анда без шаманнар янына барабыз. Юк, шаманнар түгел. Анда зумба биюын күрсәтәләр. Зумба ул ичендәге барлык начар энергетиканы бию белән чыгару. Әйтеп. Тарай-тай-тай. Тарай-тай-тай. Да, хисләрне. Без таләпләр татарча укыйбыз. Әдәкс. Сәлам, сезнең белән Татарча уикенд сәхифәсе һәм мин Толия ышандырып әйтә алам. Минем белән сез тиз арада рәхәтләнеп ял итәргә өйрәнерсез. Һәм без бүген спорт белән шөгыльләнәчәкбез. Юк, йөгермибез дә, футбол яисә баскетбол белән дә шөгыльләнмибез. Бүген без зумбага килдек. Монда спорт, бию һәм тавыш. Нәрсә, интригаландыгызмы? Барысы да очраклы гына башланып китә. Бер тапкыр хореограф һәм биюче Альберта тренировкага килгәндә кирәкле музыканы алырга оныта. Һәм машинасында булган магнитофонга кассета куеп, фитнестагы традицион күнегүләр комплексына үзенең яраткан бию ритмнары, сальса, колумбия һәм регетоннан иң гади элементлар ясап импровизациялый. Соңыннан ул зумба дигән мәзәк исемгә ия була. Зумба – это танцевальная фитнес-программа, основанная на латиноамериканских и мировых ритмах. Зумба – это весело, легко, эффективно. Зумба – это непринужденно. То есть на зумбу может прийти любой человек, даже не имея вообще никакого хореографического образования, не имея танцевальных навыков, потому что он приходит и кайфует. Шыннада сіз спорттан йырақ, йөгерү һәм тренажерларда шөгыльләнү турында уйласагыз, башыгыз әйләнсә, тик бер дә хәрәкәтсез яши алмыйсыз икән, зумба иң оптималь вариант. Анастасия, мин әле генә зумба белән шөгыльләндем һәм хәл бетмәде, ләкин мин тирләдем, пештем, бөтен энергиямне чыгардым. Вот сколько калорий тратится за одно такое занятие? От 500 до 900 килокалорий за 50 минут примерно занятие. Дуслар, минемчә бу шактый күп, чөнки без бер ашаганда 300-400 калория ашыйбыз. Шуңа күрә сез монда бер килсәгез, теге тәмле торт кисәген эшкәртеп чыгарасыз. Мин бөтенесенә дә ияләшкән инде, биюгә дә, спортка да, ләкин кычкыру минем өчен яңа әйбер булды. Для чего кричат в зумбе? То есть вот какие-то звуковые элементы есть. Для меня это было очень необычно. Да, во-первых, это поднимает настроение. Вы сами ощутите. Да. Да, настроение поднимается 100%. И во-вторых, больше работают легкие. То есть вы высвобождаете легкие от, так сказать, застоявшегося воздуха и вдыхаете свежий воздух в легкие.
Тагын бер мөһим момент монда барысы да елмая. Тренировка алдыннан хәтта күңелсез кызлар да ниндидер аңлатып булмый торган сәбәп белән беренче биюдән соң ук авызларын йырдылар. Башта кычкырырга ялсаң да вакыт узу белән хей-хоп һәм бүтән кызыклы авазлар үзләреннән үзләре чыга. Ягъни монда негатив энергия үзеннән үзе позитивка әйләнә. Biz birge devam etəbiz, əminəm şuna etəsim kilə. Zumba ul xotun qızları şinə isə qızlar şinə tügül mında. Qızlar da şıqıllənə, yigitlər də şıqıllənə, balalar da, ılılar da, əbilər də, babaylar da. Şuna görə zumba sizə tura kilmedi buylasağız, ul hər kişiyə də tura kilə. Bir, iki, üç, dört, bir, iki, bir gele. Yok, men tege, ne? Әллә инде кызны ярата башладыңмы? Yok, men tege, ne? Бәйтәм, тапшыруны тизрәк бетермәйбез мисаң? Нигә? Ну, olmaz. Әле инде көнсезнең яртысы узган. Без әле фотосессия ясамак, шигырьләр язмадык, паркта йөрисә бер дә тизрәк бетерик тә. Менә күрәсезме, дуслар, бию, җыр, шигырьләр теләсә көннедә кызга гашык итә алар. Тәйде тизрәк бетерик тә китик. Сезнең белән Алмаз һәм Зөлфия булды. Киләсе көзгә очрашуларга кадәр. Пока-пока. Яратырга килдек без бу җиргә, яратмаган кирәк яналмай. Яратмаган кирәк түгел, яналмаган кирәк түгел. Яратмыйча безгә ярамай. Яратыгыз туган илебезне, яратыгыз туган телебезне. Бернигә дә корамай. Мәхәббәтсез яшәү ярамай. Бернигә дә корамай. Мәхәббәтсез яшәү ярамай. Яратулар булмый җиңел генә, күңелләрне мәң тоты яралай. Тик барыбер яратырга кирәк, сагышлары таратырга кирәк. Яратмыйча безгә ярамай. Яратыгыз газиз аналарны, яратыгыз газиз балаларны. Бернигә дә карамай. Мәхәббәтсез яшәү ярамай. Бернигә дә карамай. Мәхәббәтсез яшәү ярамай. Яратмаган кеше яратмасын, андыйларга яну ярамай. Яратырга кирәк Таһир кебек, яратырга кирәк Зөһрә кебек. Яратмыйча безгә ярамай. Яратыгыз туган ягыгызны, яратыгыз сөйгән ярыгызны. Бернигә дә карамай. Мәхәббәтсез яшәү ярамай. Бернигә дә
Мәхәббәтсез яшәү ярамай. Бәренигә дә карамай. Мәхәббәтсез яшәү ярамай.